Hayırlı kеш. Россияда milli kadrlar әзірлеуші ең бұрынғы оқу йортларының бірсі болған Қазан театр училищесына 100 ел. Бірінші шығарылышта небары 16 кіші болған. Алар театр тарихында өз исемнәрен уйып қалдырған шәхестәр. Галия Кайбецкая, Галия Булатова, Марсель Сәлимжановның әтисе Хаким Сәлимжанов. 100 ел ішінде данлыклы оқу йортын тағын нинди шәхесләр тамамлаган, тарихта училище нинди із қалдырған, бүген нинди юнәлешләр буенча белем алып була һәм оқу йортын тамамлап нинди ишекләр ачылганын кунакларыбыз белән бергә ачыкларга тырышырбыз. Хәерле кич, хөрмәтле кунаклар, тапшыр дәвамында үз фикерегезне тимәләргә басып та җиткерә аласыз. Зәңгәр ул килешү, кызыл килешмә билгесе. Бүген шундый зур дата турында сөйләшәбез икән, күпмедер дәрәҗәдә тарихны да барлап узарбыз. Әлбәттә, зур вакыт аралыгы, шулай да шушы 100 ел эчендә, ягъни шушы матур датага Казан театр училищесы нинди үрләргә менеп җитте икән, кем идек, кем булдык дигән шикеллерәк. Рәүф әфәнде, сездән башлыйк. Театр училищесы бүген ниндирәк уку йорты булып күз алдына? Узган гасырның 20-нче елларында безнең республикабыз оеша һәм җитәкчеләр алдына, халык алдына, халыкның мәдәни ихтыяҗын канәгатьләндерү өчен милли кадрларны әзерләү мәсьәләсе килеп баса. Һәм менә 22-нче елда безнең Казан театр училищесы ачыла, ул вакытта техникум дип атала. Һәм башлап йөрүчеләре Зәйни Султанов була, анда рус театрыннан Мәскәүдән кайтып эшләүчеләр дә булган. Гамза, Симолин дигән артистлар, Славянова дигән артистлар рус театрына килеп ярдәм иткәннәр. Сәхнә теле укытуда мәсәлән. Һәм күп кенә ул вакытта бик атаклы булган Мирхольдның биомеханика дигән теориясын тормышка ашырганнар. Узган гасырның 20-нче еллары бик катлаулы чорлар булган инде. Анда татар әдәбиятында, татар сәнгатендә дип әйтик, сульф юнәлеше, аннан соң пролет культ үзенең, пролетар мәдәнияты дигән мәсьәләләрне күтәреп, кайбер вакытта милли мәсьәләләр бераз читкә дә куелган булганнар. Ләкин татар сәнгатенә менә безнең 22-нче елдан бирле театр училищебыз хезмәт итеп килә. Билгеле, аның төрле чорлары булган, ябылып та торган вакытлары булган. Ләкин 100 елга без бик рухланып, ныклап әзерләнеп килдек. Һәм әйтергә кирәк, бу 100 елга багышланган безнең студентлар дип әйтикме, яки булмаса төрле күргәзмәләр оештыру, районнарга, республикабызның шәһәрләренә барып спектакльләребезне күрсәтү. Безнең училищене бетергән укучыларның режиссерлар, алар хәзер атаклы артистлар, аларның спектакльләрен монда чакырып күрсәтү, яки булмаса алар иҗат иткән шәһәрләргә барып алар белән бергә спектакльләр карау. Һәм әйтергә кирәк, аннан соң безнең 3-нче татар курсы хайраңына активлык күрсәтте. Тукай белән бер дулкында дигән безнең театрлаштырылган тамашабыз, спектаклебез булды. Һәм без Казан шәһәре буенча 21 мәктәптә чыгыш ясадык. Һәм безгә бу мәсьәләдә җитәкчеләребез бик зур ярдәм иттеләр. Марат Гатуфович безне килеп карады. Аннан соң Дәүләт Советыннан килеп карадылар. Һәм транспорт биреп, без шәһәребезнең 20 мәктәбендә балаларга Тукайның иҗатын, бигрәк тә бу халкыбызның гореф-гадәтенә багышланган, шул ук вакытта Тукайның моңарчы таныш булмаган әсәрләрен укучыларга һәм тамашачыларыбызга
Габдрауф абый, без инде тапшыру дәвамында әлеге датага багышланган бәйрәм чаралары турында сөйләшербез. Бүген бирегә без әлеге училищены тәмамлаган һәм хәзерге вакытта остаз буларак хезмәт куйган кешеләрне чакырдык. Һәрберегез дә училище белән бәйле кешеләр. Менә Резда ханым, сез дә әлеге училищены тәмамлаган кешеме? Ни өчен нәкъ менә шул училище? Ничә ел элек тәмамладыгыз? Хәтерлисезме, ничә еллар иде? 33 ел элек, менә шушы 100 еллык тарихы булган театр училищесының тарихында мин дә шушы уку йортын тәмамлавым белән бик горурланам. Чөнки мин анда артист булырга өйрәнеп чыктым һәм чыннан да бик зур белем бирә торган уку йорты. Сәхнә теле, сәхнәдә ничек тотарга, ничек энергетиканы биргән, ничек эшләргә, бөтенесендә менә шушы 3 ел ярым эчендә чын артист итеп чыгарган уку йорты ул театр училищесы. Кемнәр белән укыдыгыз? Без менә Инсаф белән укыдык. Илдус Фәиз безнең группада бик менә күренекле шәхесләребез безнең курстан бик күпләр. Һәм менә мин инде әйтер идем, Кәрим Тинчурин театрында мин эшлим, ничек 15 яшымда кергән идем, 18 яшымда тәмамладым да, шушы яшымнан бирле шушы үзебезнең зур мөхтәрәм театрыбызда бүгенге көнгә кадәр эшемне, хезмәтемне дәвам итәм. Димәк, төркемдәшләрегез театр юлын сайладылар. Сайладылар, әлбәттә, бер-икесе генә дип әйтерим, иҗатта күбесе эшли. Әмма театр юлында безнең театрда эшли Гөлнара Илалиева, ул яшьләр театрында, һәм мин театрда эшлим. Һәм Раушания Галиуллина, Мизәлә театрында. Сез ничек укып бетердем, шулай Тинчурин театрына кердем дип әйтәсез. Димәк, менә шушы 3 ел ярым эчендә биргән белем сезгә бүгенге көнгә кадәр алып баручы актрисаларның берсе булып эш итәргә мөмкинлек бирә дип әйтә алабыз инде. Әлбәттә, миңа калса башка бернинди уку йортында аның хәтле белем бирми торгандыр дигән фикергә килдем әле мин ярты гасырга җитеп. Рәүф абый бик матур итеп әйтте. Тарихта төрле вакытлары булды. Бераз гына милли кадрларны әзерләү юлыннан читкә киткән вакытларда булды. Дөрестән дә бигрәк тә 30-нчы елларда колхоз театрлары дип оештыру вакытларда була бит инде. Дөрестән дә ул чорның идеологиясенә багышланган оешмалар дип әйтик инде. Инсаф абый, бүгенге көндә без сезнең белән коридорларда очрашып сөйләшә торган төп тема бар бит инде безнең. Милли кадрларны әзерләү ничегрәк тора? Яшьләр ниндирәк рухта килә, аларны ничегрәк тәрбиялисез? Әлбәттә, без теге тарихны 22-нче елны белмибез. Һәр хәлдә инде менә бу милли кадрлар әзерләү максатыннан ачылган уку йорты бүген дә шушы үзенең вазифасын дип әйтегез башкара дәвам итә. Әмма дә ләкин беләсезме бер нәрсә, вазгыять үзгәргәндә уку йортларында да инде менә шу әйберләр үзгәрә. Күп әйбер теге анда укыткан укытучылардан, администрациядан да тормый, моны яхшы беләсез. Шуңа күрә милли балаларның, студентларның килүе әлбәттә төрлечә. Ләкин һәр хәлдә менә Резда әйтмешли, без аларны инде менә шул театрда эшләрлек дәрәҗәдә итеп әзерләп чыгарабыз. Һәм 85% театр училищесын тәмамлаган студентларның шушы театрларга бара. Соңыннан инде ул теге яки бу сәбәпләр белән театрда кала яки ансы башка әйбер. Ләкин бер генә уку йортында үзенең менә шу күрсәткеч белән мактана алмый. 85% безнең укучыларыбыз театрларга урнашалар һәм дәвам итәләр. Бу бик зур күрсәткеч. Театр училищесы ул махсус шул татар телендә уйнаучы дип әйтгән артистларны гына әзерли торган булып ачыла. Ләкин инде заман үзенең таләпләрен куя. Анда безнең рус группасы да бар, курчак бүлеге бар, ут бүлеге бар, безнең әйбәт режиссурабыз дип инде гримерлар, пастижурлар, шу безнең аның хәзер эшчәнлеге дип әйтгәндә киң, бик киң. Театрның бөтен кирәкле булган цехларын каплый. Бөтен цехларына менә шундый ихтыяҗ булган цехларга белгечләр әзерли. Бу бик зур әйбер әлбәттә. Яшьләр турында сөйләшә башлаганбыз икән, ерак китмичә генә Лилия ханым, сездән сорыйм әле. Менә Инсаф абый, сез дә дөресен әйтергә кирәк, яшьләрне бүгенге көндә сүккәләп тә аласыз, ырышып та аласыз. Яшьләр инде хәзер андый түгел. Яшьләр ялкау дип әйтәләр. Менә сез бу сүзләр белән ни дәрәҗәдә килешәсезме, килешмисезме?
Юк, мин бу сүзләр белән килешмим. Әлбәттә, төрлесе була. Шәкертләр арасында алар бирегә максат куеп киләләр. Артист булырга әзерләнәләр алар. Ул бала чакта хыяллары булырга мөмкин. Менә кинәт кенә кайда барырга. Менә бу профессия бик кызык, менә шул фикергә киләләр. Һәм билгеле, әзерлек төрле дәрәҗәдә килгән мәлдә, ләкин менә шул профессияга тугры булып калулары ахырдан, бит шул профессияда булулары, хезмәт итүләре, менә шунысы зур сөенеч безнең өчен, без педагоглар өчен. Мин яшьләргә килгәндә билгеле һәрберсе өчен бик тә кайгырам, бик тә киләчәге өчен. Менә мәсәлән, быел чыгарылыш курсы, эстрада һәм драма курсын чыгардык. Шунда 6 кеше, 15 кешедән 6 кеше театрларда, Татарстанның төрле төбәкләрендә иҗат итәләр. 2 кеше эстрадада, шулай ук район һәм авыл мәдәни йортларында җитәкләпме, эшләпме хезмәт итәләр. Тагын 2 егетебез мәсәлән хәрби хезмәттә, аларны көтеп тора, театрлар 2 куллап егетләргә мохтаҗ һәр театр. Шуңа күрә Аллага шөкер, без инде түккән кешебез, исрафка китмәсә, без үз васыйбабызны үтәдек дияргә була. Шулай эшкә урнашалар дип әйтсәк тә, әмма барыбер проблемалар җитәрлек. Шул мәсәлән Казаннан китәселәре килми, кичкенә шәһәрләргә кайтасылары килми. Үзенең сәхнәсе булмаган осталар укыта һәм башка проблемалар бар. Менә шул проблемалар турында без рекламадан соң сөйләшербез. Таяну нуктасы студиясында Казан театр училищесінің 100 еллыгына багышланган тапшыруыбызны дәвам итәбез. Аллага шөкер, реклама тиз генә узып китте, чөнки безне талап итә яздылар. Луизаның саксыз гына, өстеге сәхнәсе булмаган остазлар укыта дигән сүзләренә карата. Шуңа инде Артем мондый мәсьәләләрдә кыюрак кеше. Бәлкем инде алдын-артын карамыйчарак сөйли торган гадәте бардыр, шулай да. Артем, Зөлфат Закиров кебек остазлар, мәсәлән, сезнең коллегагыз дип әйтгәндә, Мичурин театрында сәхнәсе булмау, ул мәсәлән Фәрит Бекшантаев, Камал театры режиссеры. Илгиз Зәйдин шулай ук үзенең сәхнәсе бар, үзенең балаларын җыеп ала да, шунда сәхнәгә алып китә дип әйтәбез инде. Менә башка төрле остазларның ни дәрәҗәдә файдасы бар икән? Әйтәбез инде хәзер. Башка шулай дип әйтәгәр йомшак. Шул остазларда укыган яшьләрнең перспективалары бармы эшкә урнашырга? Әлбәттә, перспективалары бар. Бу бары тик теләктән генә тора. Әгәр дә чын мәгънәсендә аның артист буласы килә икән, ул Минзәләдә дә эшли, ул Этнәдә дә эшли, ул Камалда да килми бит яшьләрнең. Минзәләгә дә, Этнәгә, Казанда каласылары килә, Камал театрында эшлиселәре килә. Теләк булса, теләсә кайда да эшли. Мәсәлән, Нижикамск театрында эшләп, күпмедер эшләп, аны Казан театры режиссерлары күреп үзләренә чакыралар. Анда бит бары тик теләк кенә кирәк, үсергә кирәк. Шуңа күрә, әле бит ул, мәсәлән, Фәрит Рәфкатовның курсында укыдың да син, һәм син инде 100% Камал театрына эләгәсең дигән сүз түгел. Бөтенләй эләкмәскә дә мөмкин, бөтен курстан 2 кеше алынырга мөмкин, чөнки театрлар бит алар теге кабармыйлар шар шикелле, анда бөтен кешене сыйдырып булмый, труппаның үзенең саны бар. Мәсәлән, безнең театрда ул ялгышмасам 40 кына кеше, һәм кайчан берәрсе китерми икән дип көтеп ятып булмый. Шуңа күрә, әгәр дә артистны чын мәгънәсендә лепат эшләй, аны сәхнәгә тугры итеп үстерергә кирәк. Әгәр дә ул чын мәгънәсендә артист булырга тели икән, ул кайда да эшли. Ул беркайчан да артист профессиясын ташламый. Шуңа күрә без берничек тә борчылмыйбыз. Безнең курста менә хәзер ничә кеше? 12 13 профессор кеше. 13 кеше, һәрберсенә дә тәкъдим булачак инде алар укып бетергән вакытта. Үзләре теләсәләр, эшләсәләр, теләп эшләсәләр, тәкъдим булачак әлбәттә. Мен әйтеп киттем, Гафуй Бәйзидә белдердем. 85% алар театрга баралар, студентларыбыз безнең. Һәм инде чыгарылыш курсларында 4-нче, аларның 3-нче курстан карый башлар режиссерлар, моны безне чиратып сорашалар, нитәләр кайсы, һәм инде кайберләре 3-нче, 2-нче курстан театрларда эшли башлаган студентларыбыз да бар. Һәм покупательләр дип әйтелә инде, русча әйткәндә дә киләләр, карыйлар режиссерлар. Кемнәр нинди спектакльләр. Чөнки режиссерларга кирәк. Анда бит
типажлар кирәк, ул бөтенесе дә теге минем кебек матур булырга тиеш түгелләр. Юк, инде ничек кенә матур итеп сөйләсәк тә, Казанда каласы килү теләге 100%. Безнең чакта да бар, хәзер дә бардыр дип уйлыйм. Әлбәттә, ансы һич шиксез, ләкин алар эзләнеп йөриләр дә, менә Артем әйткәнчә, театрда эшлисе килү теләге бар бит. Алар Мизәләгә дә баралар, Әлмәткә дә бар. Әлмәт менә Фәридә ханым, ул инде китерегез бөтенесен алам дип кенә тора инде. Ул менә безнең студентларында бик күп эшләр Әлмәттә, һәм яшьләр иң мөһим. Яшьләр ничек кайтарырга соң, бәлки анда хезмәт хаклары булар. Ансы бездән генә тормый Луиза. Әлбәттә театрына килгәндә, ул гомумән соклангыч хәл, сокландыра торган, андагы яшь артистлар кайда гына булмадылар һәм нинди генә фестивальләргә йөрмиләр. Без мәсәлән, Тинчурин театры, аның хәтлек фестиваль турында хыялланырга гына мөмкин. Әлмәтнең татарча әйткәндә поддержкасы да көчле иде. Поддержкада да гына түгел. Менә шуңа күрә әлбәттә ансы да мөһим, ләкин бит менә гафу ит бүлдердем, театрларны фестивальгә чакыралар, ә бит чакырган кешеләр үзләре өстенә алалар кайберләре чыгымны. Аңардан гына тормый бу чыгым мәсьәләсе. Идел сездә шушы училищене тәмамлаган кеше бит инде. Инсаф абый әйтте, бөтен кеше дә минем шикелле матур булып бетә алмый бит дип әйтәме? Менә хәзерге көндә театрларга студентларны сайлаган вакытта ул типаж дигән әйбер бармы, ул очрадымы? Советлар чорындагы фильмнарны карасаң, күбесендә типажлар дөрестән дә бар. Менә көр тавыш, шундый менә бик дөрес кыяфәтле ул. Менә шундый идеаль кеше булып күзаллана инде. Хәзерге көндә күпчелек театрларның әйдәп баручы артистларына карыйсың, теге советлар фильмы белән чагыштырырлык түгел, алар дөрестән дә оста уйнаучылар, ләкин кыяфәткә карата ул кадәр таләпләр калмады кебек хәзер. Теге 2 метрлы бой, анда нәрсә дигән. Идел бу таләпләргә туры килә. Туры килә, ләкин ул ләкин театрда нишләптер? Чөнки ул эстрада юнәлешен тәмамлады һәм эстрада юнәлеше буенча эшли. Бармы типажга ихтыяҗ? Үз һөнәрен буенча эшлисең бит син. Үз һөнәрем буенча эшлим, типажга өстенлек бардыр дип уйлыйм, чөнки төрле театрларда Артем да әйтеп узды, театр бит ул теге кабарып тормый, анда мәсәлән ниндидер, мәсәлән 2013 елны сайлаганнар ди 2 метрлы герой берәр типажга туры килә. Картайганчы 2 метрлы герой инде ул. Картайганчы түгел инде, берничә ел уйныйдыр бәлки. Һәм бу елны менә яңа ниндидер типажга ихтыяҗлар әлбәттә, ул кинода да, театрга эшкә кергәндә дә типажга игътибар итәләр. Чөнки бит кинога, кинода төшер алдыннан бер кастинглар уздыралар һәм башкалар. Театр юлын сайламадым, чөнки эстрада бүлегендә укыдым. Минем устазым менә Инсаф абый Абдуллин. Телевидение юнәлешендә эшләргә кирип киттем һәм бердә моңа үкенмим, чөнки безнең театр училищесын тәмамлаучылар арасында да бит заманында Айрат Арсланов та телевидениедә эшләгән шәхес, Леми Ханзагидуллина да әлбәттә бөтен гомерен телевидениегә багышланган кеше. Әмма ул да театр училищесын тәмамлаган. Идел, рөхсәт итсәң, мин сине күптәннән беләм һәм берникадәр серләрне дә ачык. Ялгышмасам, син училищены бетереп, армияга киттең. Армияга китү сәбәбем нәкъ менә үзеңне таба алмаудан тора иде. Син кая барырга, телевидениегә барыргамы, театрда, үзеңне кая куярга белмәгәнлектән син армияга киттең. Изләнүдән түгел иде ул. Мин чакырдылар да, үзем дә теге актер булгач, ничектер менә киләчәктә дә армияда хезмәт итеп кайту, ничектер актерлык юнәлешендә булышыр дип, мин шул максатлар белән армияга киттем. Һәм үкенмәдем дә, чөнки армиядан кайтканнан соң 2018-19 елны «Солдатская шапка» дигән кыска метражлы бер фильмда төшкән идем. Анда менә Бөек Ватан сугышы сүрәтләнә иде. Һәм армияда алган ниндидер күнекмәләр алар кирәк иде. Хәтта менә теге автомат тотарга да, чөнки бит менә еш кына күрәбез, телевизор караганда сүгәргә яраталар. Кайбер иратлар теге автоматны да тота белми, бу түгел анда, бу булмаган дип. Шундый хаталар булмасын өчен. Идел турында әйтергә кирәк, ул безнең театрда да эшләп алды, шулай бит Идел. Бөтен биографиясын сөтеп җыябыз. Бетергән укучылар кайда гына барсалар да югалмыйлар. Алар кинода да төшәләр, сценарийында язалар, телевидениедә менә күпме училищены бетергәннәр. Кадровка, әгәр исемләп сөйләшик әле, менә кемнәр тәмамлады, әлеге училищены танылган кешеләр арасында кемнәр бар? Менә исемләп. Кемнәр өчен горурлык? Безнең горурлыгыбыз, сез әйтеп үттегез, Эшгалиядән башлана, Кайбицкая, анда Нагматуллина һәм безнең кем? Булатова.
Алардан башлап Шавкат Бектимиров безнең училищене бетергән. Хәзерге көннәргә күчә башласак, Дания Нурлы безнең училищенеке, Алсу Гайнуллина безнең училищене бетергән, Зәлфирә Зарипова безнең училищене бетергән Камал театрында, Ахмадуллин безнең училищене бетереп, консерватория бетереп эшли. Безнең тагын горурлыгыбыз Фәрит Бекшәнтәев, ул да безнең училищене бетергән кеше. Менә кыскача гына тарих буенча җөгереп үтсәк, балам, рус курсларыннан да атаклы шәхесләребез бар. Иң аның актуаль бүгенге көндә актуаль булганы ул Риналь Мухамметов, Алексеевскидан чыккан егетебез. Ул рус эстрада бүлеген тәмамлаган, тәмамлап бетермәде, курс укыганнан соң китте Мәскәүгә. Алар Казанда калалармы, Татарстан ичендә калалармы, я булмасанда Мәскәүгә китүчеләр дә әз түгел бит инде. Россия театрларында бик күп безнең рус группасын бетергән укучылар. Безнең Татарстандагы менә театрларыбызның бөтенесендә дә безнең укучыларыбыз эшли. Менә бу Тинчурин театрында яшь артист булып эшләде Фәрхат. Ул училищедан килгән егет булдымы? Ул хәзер Мәскәүдә бит ул. Ул Мәскәүдә ГИТИСта, Айгиз, ул Әлмәттә иде, ул Питерда укырга керделәр. Менә шул үзләренең укуларын дәвам итәләр, теләге булган кешеләр дәвам итәләр. Беренче елны алар керелмәделәр, икенче елны керделәр. Питер безне аңламады дип алар миңа җибәргән үзләренең фотографияларын. Барып аңлаттылар, теләге булган кешегә. Аннан соң Рәүф абыйга кушылып, чыннан да училищены төгәлләгән, тамамлаган кешеләребез шактый. Алар безнең Оренбургта бар театр, Нур театрында ул эшли бит инде, студентларыбыз, тәмамлап чыккан студентларыбыз эшли. Шуңа күрә театр училищесын тамамлаган кешеләр, Рафаэт Мишлей, Асия апа мәрхүмә безнең укытучыбыз әйтә торганы, безнең укучылар бөтен җирдә пиво да сата безнең укучылар. Монысында да дөрестлек бар. Сөйләшкәннәр мәдәниятте эшләүчеләр генә, аның әле күпмеләре мәдәниятте булмаганнар да эшли һәм һәр чакта театр училищесын тәмамлаган өчен театрда эшләмәсләр дә, гомумән мәдәният өлкәсендә эшләмәсләр дә, ярый әле бетергәнмен, менә матур итеп сөйләшәләр алар кеше белән, аралашалар, ул аларга бөтен яктан да ярдәм итә. Алайда практика мәсьәләсенә әйләнеп кайтасы килә, чөнки Марсель Сәлимҗановның бер әңгәмәсе, бер видео язмасын күргән бар. Шушы курсларны җыеп эшли башлаган вакытта булса кирәк, ул булай дип әйтә, әгәр дә булачак артистларны практикадан башка гына укыту белән шөгыльләнсен икән, ул йөзүчене сусыз бассейнга ыргыткан кебек була дип. Һәр вакытта да училище икән, әгәр дә ул шушы актерлыкка укый икән, аның янәшәсендә сәхнә булырга тиеш. Бүгенге көндә театр училищесының үз сәхнәсе даими рәвештә практика узырлык, җитәрлек, заманча җиһазландырылган сәхнәсе бар дип әйтә алабызмы? Бәлки менә 100 еллык дигәндә аларны да Лилия ханым, әйдәгез, Лилия, сез профсоюзный 19, менә шул адрес буенча безнең кеше театр дип атыйбыз инде, учебный театр урнашкан, шунда 4нче курста һәр курс татары да, урысы да практика уза. Ел дәверендә куелган спектакль, диплом буларак әзерләнгән спектакльләрне халыкка шунда таныттыралар. Ул сәхнә сезгә кичкенә түгелме? Мине иң беренче гына шул. Ул кичкенә түгел, ул бик нурлы, искиткеч сәхнә ул. Менә ул сәхнәдә Беренче тәүге адымнарын ясаучы безнең алпат артистларыбыз, бүгенгесе көндә театрда иҗат итүче артистларыбыз, шуның белән бик нык горурланабыз. Һәм менә шул яшь үсмерләр дә тәүге адымнарын шул сәхнәдә атлаулары миңа калса ул искиткеч. Һәм менә мин мәдәният һәм сәнгать институтында да укыткан идем, анда андый мөмкинлек булмады. Һәм кызганычка каршы бер мәсәлән bir экзаменнан икенче экзаменга хәтлегенә эш бара иде анда. Һәм биредә мин шатланып бетә алмыйм. Тамашачыны анда администратор җыючылар да бар, үзебездә чакырабыз, иҗат җимешләребезне халыкка тәкъдим итәбез. Мәдәният һәм сәнгать институтын телгә алдыгыз. Элемтәләр нинди, конкуренция бармы? Шул хакта без хәбәрләр чыгарылышыннан соң сөйләшүебезне дәвам итәбез. Төгәл ярты сәгатьтән күрешербез, бездән аерылмагыз. Тагын бер кат хәерле кич, исегезгә төшереп узабыз. Стоян ноктасы студиясендә Казан театр училищесының 100 еллыгына багышланган тапшыру бара безнең. Хәбәрләр чыгарылышына киткәнче,
Мәдәният институты турында да сөйләшеп сорау бирә башлаган идек дөресрәге, кыздырып җибәрү өчен суны биттегез буга инде. Шуңа сорауны икенче яккарак бурыйк әле. Шундый сүзләр ишетергә туры килә шәхсән миңа, кем ничек тыңлый торгандыр. Театр училищесы белән мәдәният институтындагы көчләрне бергә кушып куярга кирәк дип әйтүчеләр бар. Аерма бармы? Институтта әзерләгән мәктәп белән училище мәктәбе арасында конкуренция бармы, элемтәләр бармы? Инсаф әфәнде, рәхим итегез. Элемтәләр бар, әлбәттә. Безнең театр училищесын тамамлаган студентларыбыз, алар барып керәләр мәдәният институтына, чөнки анда югары белем кирәк. Аларга безнең һәр хәлдә бит инде ансыз булмый, кая барсак та эш хакы белән дә бәйле ул театрларда. Һәм инде алар нигездә керәләр читтән торып уку бүлегенә. Дөресен әйткәндә, гомумән мин театр училищесы һәм моны училище, колледжлар алар белемне ныклы бирә, төпле бирә, аның нигезе бар. Сез бит әле урта белем дә бирәсез булып чыга. Урта белем бирелә, әлбәттә, анда бит безнең физика, математика, рус телләре алар бөтенесе укытыла, аннан соң чит ил әдәбияты укытыла, бөтен дөнья мәдәнияте тарихы укытыла, анда рәсем тарихы укытыла, анда бик күп безнең студентлар белем ала. Һәм менә шуның нигезендә алар күрәсең теге көндезге укуга барырга теләмиләр, читтән торып рәхәтләнеп укып чыгалар алар. Шунда алган багажны белән профессионал яктан итеп алып баралар. Ягъни күбрәк югары белем алу өчен шул диплом булсын өчен. Диплом өчен булсын, кемдер һәркемнең үзенең максатыдыр һәр хәлдә. Бер елны хәтерләсәм, актерлык осталыгы буенча курслар җыелмый башлаган иде. Хәзер алар. Менә җыелмады, чөнки ул бәйле бюджет мәсьәләсе белән дә 200 меңнән артык түләү белән кайсы татар баласы ата-анасы җибәрсен, ул 200 тәңкәне елына Яшерен батырын түгел, күпләр бит авыллардан киләләр бу. Нигездә, аннан соң менә бу мәдәният һәм сәнгать институты белән театр өчен берничек таны бергә кушып булмый. Чөнки аларның вазифасы төрле. Мәдәният институты, анда бик күп факультетлар бар, һәм шуның белән ул шөгыльләнә, ул үзенең вазифасын үти. Театр училищесының үзенең вазифасы, ул театрлар өчен белгечләрне, менә шул тотып эшли торган белгечләрне әзерли. Театр училищесы мөстәкыйль уку йорты дип әйтә. Мөстәкыйль уку йорты, менә соңгы вакытта кемдер анда чыгыш ясаган булды, битергә фәлән дигән дип. Ул әфәндебез безнең театр училищесына үзе килә алмаганга шундый фикерләрне җиткерде. Минем дә бик ачуым килде аңа. Чөнки бердән-бер татар телендә әзерләүче уку йорты Россиядә, сәнгать өлкәсендә, театр өлкәсендә, һәм шуңа да инде үзләренең теге тешләрен ыржайтып нәрсәдер шеметергә тешләргә торалар икән, бу миңа калса инде ятсызлык дип әйтәм бу чиракта мин. Андый әйберне без шулай ук үзара теге бәхәсләштек, неттек, фикерләр алыштык. Ләкин сәбәбен белгәнгә без инде теге артык ярар, татарлар ярар. Чукын балам урысның күңеле булсын дигән сүз бар, шуның кебек. Театр училищесы яшьләргә нинди ишекләр ала? Менә яшьләрдән сорыйк башлаганда. Остазларыбыз җавап бирә. Идел синнән нинди ишекләрне ачты? Идел армиягә киткән, нинди ишекләр? Юк, театр училищесы чыннан да төпле белем бирә, Инсаф абый белән килешергә кирәк бу очракта. Һәм төпле белемең булгач, син төрле җиргә керәләсең. Менә ул Инсаф абый да әйтте, 3нче курстан режиссерлар карый башлый дип. Учебный театрда спектакльләр уйнаганда, бу театры мәсәлән килеп карый режиссеры, башка театрлардан, анда Түбән Кама театры, Чаллы театры. Шулай ук әле училище янында безнең урнашкан Союз театральных деятелей, һәм анда ел сайын Тукай конкурсы уза. Шул Тукай конкурсы да яхшы трамплин булып тора күп кенә актерларга, чөнки анда жюридә Фәрит Бикчәнтәев утыра. Мәсәлән, менә Ришат Ахмадуллин да шул конкурста чыгыш ясап, аны Фәрит абый күреп алып, ул менә Камал театрына урнашты. Гомумән, тырышлыгың булса, кирип була, театрга телисеңме, театрга, эстрадага, Мәскәүгә китеп, Питерга китеп, күп кенә егетләребез безнең рус курсын тәмамласалар да, татар театрларында эшлиләр, һәм үзләренең белемен һәм багажын киңәйтер өчен Мәскәүгә укырга китәләр, режиссерлыкка укырга китәләр. Шуңа күрә монда ишекләр. Менә мин шүт кенә җырчы булмый калдым. Чөнки мине теге распределение дигән әйбер бар иде. Мине әйбәтләп филармониягә урнаштырып куйдылар. Ярый әле ул чакта Дамир Сираҗиев килеп, диплом спектакльне шуннан соң карап, мине театрга алды. Мин җигрә театрга бардым. Әлбәттә, минем гастрольдә йөрисем килмидер. Казан театрларында урнашып калу, ул аннары тагын бер генә нәрсә әйтәсем килә. Шуның хәтле белемне
бер нинди институтта, бер нинди югары белем дә бирмидер дигән фикер белән мин бик килешәм, чөнки кая укыдым, шуны мактыйм инде әлбәттә. Менә бер онытмыйм, безнең танец дәресләре, движение, сәхнә хәрәкәт. Менә шушында безнең Борис Петровичлар исән чагында кәкере-бекере басып торганда даңгылдатып аркаңа бер китереп биргәч, катып китеп, менә шулай йөрибез әле, менә шуны хәтле осанкалар ясаучы артист. Анна Федоровна Гацулина ул Сөембикәне беренче булып бигән ханым, шул укытты безне. Борис Петрович Черков укытты, искиткеч. Аннан соң Роза Гавриловна, фамилиясын оттым инде. Мәрхүм бәйләр. Роза Гавриловнаның туфли бар иде, махсус киятырган, аларның бөтен балериналар ниләр киятырган, сәхнә хәрәкәтеннән укытты ул безне. Туфлин салган иткән күрмисең син, туфли ычканын гына күрәсең әйбит. Менә шундый Сез мондай усуллар кулланмыйсызмы? Яшьләргә берәр нәрсә ачырмыйсызмы? Хәзер яшьләргә сүз әйтеп булмый. Аларга булай торып калсаң, Сафави кыйный дигән сүзне хәзер тараталар. Естественно, түгел, ниндидер тормыш дәресе дип әйтергә кирәк театр училищесы. Артем, Тинчурин театрына ничек эләктегез? Менә бу тарихында сөйләгез әле. Училищедан укып киттегез. Мин укыдым Загидуллин Рашид Мугалевичта. Без укыган вакытта ул Тинчурин театрының баш режиссеры һәм без менә әйтеп ялгап китәм әле, менә бөтен кешедә театрга кереп бетәлми һәм укып та бетерә алмый театр училищесын. Чөнки анда уку бик теге ансат түгел, әйтергә кирәк. Иртәнге сәгать 9-дан кичке 9-га хәтле укыйсың анда. Менә шулай дип әйтсәң, инде гади бер нинди училищеда укыган ничек инде ул кичке 9-га хәтле укыйсың. Менә шулай укыйсың. Шуңа күрә бөтен кешедә бетерә алмый. Без 18 кеше кергән идек, шуның ялгышмасам 9-ы гына бетерде. Яртысы. Яртысы. Һәм әйтергә кирәк, моны инде мин интервьюларда әйткәнем бар. Мин Тинчурин театрына килеп беләкмәдем. Тюзга, Яшьләр театрына килеп беләктем мин, шунда Ринат Абаевов мине алды, ләкин Зөлфәт Закиров Мәскәүгә китү сәбәпле бер урын бушады Тинчурин театрында. Һәм мин хәзер дә хәтерлим, әйттеләр инде миңа, менә бушады, кил, заявление язып, Чехов базарыннан жүгерә Тинчурин театрына чапканым әле һаман да истә. Шулай итеп Тинчурин театрына эләктем. Менә әйтәсем килә, театр училищесын бетергән студентлар, алар ниндидер гади генә кешеләр түгел. Алар ниндидер бер катлам дип әйтимме соң инде, үзенчәлекле кешеләр. Алар үзләре белән сөйләшкәндә дә бүтәнчәрәк сөйләшәләр, мәдәният турында сөйләшкәндә дә бүтәнчәрәк сөйләшәләр, чөнки алар аңлыйлар бөтен әйберне, төптән, нигездән аңлый торган кешеләр. Һәм бит инде ул театрда гына эшләмиләр. Кая? Телевидение, театр, кемнәр администратор булып китәләр, мәсәлән, билет сатучылар дип әйтик инде. Кемнәрдер театрда теге оештыру эшләре белән шөгыльләнәләр. Бик күп профессиялар бирә театр училищесы. Бик күп профессиялар дигәннән Рауф абый сезгә бирәсе сорау, гафу итегез, фикерегезне онытмагыз. Башка юнәлешләр турында да сөйләшәсе килә. Азмы күпме шушы телевидение тирәсендә йөргәч, аннан соң инде азмы күпме фильмнар төшерү процессына да күпмедер катыш булгач, менә ул иң беренче килеп туа торган ихтыяҗ ул гримерлар. Һәм менә шул теге сакалларны, чәчләрне җитештерүчеләр. Аның сыйфатлысын табып табылмый бит әле. Ул театрда ярарга мөмкин, камера бит аның шикелле әйберләрне күрә якыннан төшерә башлагач. Шул ук бутафорлар, костюмнар буенча художниклар дип әйтәбез инде. Алар бик күп өлкәләрдә кирәк бүгенге көндә. Һәм ярыйсы ук акчалы өлкәләр дип әйтер идем. Теге чынлап инде тотынып эшләгән очракта бу юнәлешләр ничегрәк куелган һәм менә без артистлар турында, сәхнәгә чыгучылар, җырчылар турында әйтә алабыз. Бу белгечләр ни дәрәҗәдә кирәкле һәм аларның таралышы ничегрәк? Артистлар, сәхнәдә уйнаучы артистлар бу турыда ныграк әйтерләр иде. Бездә Ирина Александровна Григорян эшли. Менә ул бөтен союзда да бәйтик, Москвада бар гримерлар әзерли торган бүлекләр, һәм менә безнең Казан театр училищесында бар. Һәм алар үзләренең бурычларын, вазифаларын җиренә җиткереп үтиләр. Бездә укып чыкканнар зур театрда да эшлиләр, Москвада. Ленинград түгел инде, Петербургтагы театрларда да алар хезмәт куялар. Димәк, Казан училищесының даны бу яктан да инде ил буенча таралган. Мин шуны әйтәсем килгән иде. Үзенчәлекле шәхесләр чыгаралар, кайда булса да югалмыйлар дигәннән. Чөнки безне үзенчәлекле шәхесләр тәрбияләде. Һәм минем әйтеп үтәсем килә, үзебезнең татар сәхнә теле мәктәбе
укытучылары нигезләгән, укытучылары мәктәбен нигезләгән үзебезнең остазыбыз Асия апа Хайруллина турында. Гримга хәтлиң беренче сәхнәдә 2 кеше булып, алар җүнләп аралашалар икән, сөйләшәләр икән. Димәк, аларның телләре камил дәрәҗәдә икән. Иң беренче урында мин әдәби телебезнең үрнәк әйтелеше булган әдәби сәхнә сөйләме турында әйтеп китмәкче булам. Билгеле, Асия апа турында материаллар күп чыкты. Ул хатын-кызлар арасыннан беренчеләрдән Тукай бүләгенә ия булган кеше. Аннан соң Татарстанның атказанган артисткасы, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, менә шул дәрәҗәдә булган укытучылар укыттылар безне. Һәм без шуның белән хәзерге театрларда сәхнә теленең югары дәрәҗәдә булуы белән горурланабыз. Мин үзем санап чыктым. Әле миндә генә укыган дип әйтегәндә, дәрес үткән 100-дән артык Татарстанның халык һәм атказанган артистлары безнең театрларыбызда хезмәт куя. Менә димәк, аларның эшләре хәзерге көндә дә дәвам итә. Һәм без аның белән бик нык горурланабыз. Инсаф Асия апада укыган кеше. Бөтенебез дә син укымадың. Остазлар турында без рекламадан соң сөйләшүебезне дәвам итәрбез. Анда да бер проблема бар, анысын рекламадан соң әйтербез. Сәхнә теле дигән мизгелләрдә рекламага киткән идек. Бу шулай ук шәхсән минем яраткан темаларның берсе. Моны белмим кемгә бирергә дә Артем белән бу турыда сөйләшкән бар инде. Идел яшьләр бигрәк тә инде менә хәзер эстрадада булучы яшьләр дип әйтик инде ни дәрәҗәдә бу өлкәгә җаваплы карыйлар икән. Күпме кешедән сораган бар, укыталармы аны? Укыталар. Алайса нишләп сөйли белмиләр шуның кадәр дип сорап куям мин аннан соң. Укыту һәм ни дәрәҗәдә ихтыяҗ бар дип әйтик инде сәхнәгә чыгачак артистлар ягыннан. Ни дәрәҗәдә җаваплы карыйлар? Бик кызыклы сорау. Төрле кешедән торадыр инде, ләкин безне театр училищесында укытканда әлбәттә нинди белем бирәләр, син шул белемне таратырга, алып чыгарга тиешсең сәхнәгә, халыкка бирергә тиешсең. Инде җаваплы карамаучылар бу аларга. Иделгә бу яктан җиңелрәк, аның әйтисе Илдар Кыямов. Юк, мин җитди карыйм бу сорауга, шуңа күрә мин ничектер дөрес түгел, начар сөйләүчеләрне сүгеп әйтә алмыйм, ул сорауны аларга бирергә кирәктер бәлки. Ләкин безгә белемне төпле бирделәр. Әмма шундый очракларда була, бу Инсаф абыйга кагылмый, гомумән бүтән история дип әйтик. Бер кеше мәдәният институтында укыткан бер профессор әйткән, үзенең укучысына тәмамлап чыккач, миндә укыдың дип әйтмә дип әйткән. Шундый вакытларда булган, шуңа күрә Инсаф абый сездә шулай дип әйтмисезме? Әйтәм, андыйлар бар. Ләкин сәхнә теленә өйрәтә. Менә мин әлки кызы бар мишәр теле, ниде агар, әгәрләр, бик күп анда ни. Шулай әйткән өчен һәрбер нәрсәне өйрәтеп, шын татарча сөйләргә өйрәтеп чыгарган театр училищесы әлбәттә өйрәтәләр. Калганын үзе карый торгандыр инде, ул миңа калса җаваплылыктан тора. Менә гафу итегез. Татар теле белү дәрәҗәсе нинди? Хәзер театр училищесына килгәчтен беренче класста әлифбаны ничек укысалар, безнең студентларыбыз шуңардан укыта башлыйбыз. Авазларны, сузыкларны, тартыкларны ничек әйтергә, кемдер шундук эләктереп ала, кемдер кызыксына, кемдер әми булай да татарча белән, минем телем матур дип фәлән дигән кешеләр дә бар. Моны шуңардан да тора. Мин 4нче курска кадәр Иделне бүген дигәннән итә алмадым. Аның әзгенә шундай үнен эшкәртүне бар. Мәйтәм дип әйт, бүген дисәң мәйтәм шунда туры килер дип. Ниндер сулар кулланасың әлбәттә. Шуңа күрә килеп кергәчтен студентлар шакката. Без нәрсә театр уйнамыйбызмыни дигән аларның күзләрендә шундый сорау ярылып ята. Аларга суларга өйрәтәләр, авызны ачарга, и авазын, авазын, кыгыларны әйтергә һәм башкаларын. Аларда шул хәт проблема күп килеп чыга. Суларга өйрәтәләр. Суларга, дөрес итеп суларга. Ул иң беренче чиратта сәламәтлек бит әле, дөрес сулау. Һәм инде
Тел белү дәрәҗәсе Бик аяныч дип әйтергә кирәк бу Менә очракта. монда проблема бит Альберт нәрсәдә? Театр училищесына алар бит инде 9-11 сыйныф тамамлап килеп керәләр. Алар инде җитлеккән кешеләр. Эшләткәннәр аларны. Кем тәрбияләгән, кем укыткан, мин бер генә укытучында гаеплисең килми, гафу итегез. Ләкин бүгенге көндә хәтта татар авылында, татар мәктәбендә укып килгән балаларда да рус теленең сөйләм стиле саклана. Ул ничегрәк була? Ул җүмлә төзелешендәме ул? Мына барып кайттым ди ул. Ә мин әйтәм барып кайттым булырга тиеш. Барып кайту, Ярдәмче фигылгә басым ярдәмче биреп, фигыль. Bunu da әйтеп Biz барырга кирәк. тамашачыларыбызга рекламага китер алдынан тагын бер проблема вәгъдә иткән идек. Шуңа да килеп җитте. Бүгенге студентларны кичәге көн остазлары укыта дигән шундый сүзләр йөри. Сез моның белән килешәсезме, юкмы? Һәм театр җитәкчесе Руфинә Таҗетдинова уку йортына җитәкче булып билгеләнгәч, бер интервью биргән иде. Шул интервьюдан үзекне укып китәм. Минем беренчел бурычым команда туплау дигән иде. Кадрлар системасын яңартырга кирәк. Сәнгать мәктәпләре белән тыгыз элемтәләр булдырасы иде. Бу безгә кешеләрнең урамнан түгел, ә сәнгать дөньясыннан килүен тәэмин итәчәк дигән иде. Менә бу эш башланып киттеме? Гомумән бездә театрларда эшләгән кешеләр гомер буе укытты. Актерлар, менә режиссерлар әйтә, бүген көндә менә әйтеп киткән Фәрит Бикшәнтәев Кадрларны яңартырга кирәк дигән. Бу мәсәлән чыгып әйтелгән сүзләр. Ни өчен яңартырга кирәк? Беләсезме, менә татар группалар, менә Илдар абызның укыта бит инде сезнең курста Рәүф абый бит. Аннан соң Зөлфәт Закиров укыта. Ул театр училищесын тамамлап, ГИТИСны бетереп кайткан кеше. Шуңа күрә татар группасында андый проблема юк дип әйтергә кирәк. Рус группасында андый әйберләр булгалый. Бар, шуңа күрә шуңардан чыгып әйткәннәр Руфина Ринатовна. Һәр хәлдә кадрларны үстерү, кадрларны әзерләү, менә шу безнең театр училищесында укыту өчен осталык, бию һәм башкалар дип әйтик инде, сәхнә теле шул ук 5 ел син анда шиләнәсең әле. Менә шул вакытта син педагог булып өлгереп җитәсең. Остазлыкта менә яшьләргә юл бирәсезме соң, Сафа? Килсеннәр ие. Әле Инсаф абый былай да яшь ул. Менә мин 42 ел театр училищесында укытам. Асия апа да мин 13 еллап ассистент дип әйтегәндә, аның ярдәмчесе булып, инде штатта булган очракта да аның киңәше белән үстем дип әйтергә кирәк. Хәзерге вакытта без яшьләргә юл бирәбез, ник бирмәскә. Минем 2 ярдәмчем, ассистент, алар үзләре группаларны алып барырлык. Берсе Резида Салахова, Тинчурин театрыннан, икенчесе Фәнис Калимуллин, Татарстанның атказанган артисты, яшьләр театрыннан. Менә яшьләрне әзерлибез. Шул мәсьәләдә бу сүз килеп чыккандыр. Яңа кадрлар дигән мәсьәлә. Иске кадрлар бик әйбәт. Кадрлар дигәч тә ул бит теге мастерларны үзгәртергә дигән сүз түгел. Театр училищесында укытучылар бик күп ул. Цирковое искусство булсын, ул бүтән ниндидер юнәлеш, ут куючылар яки башкалар, чөнки менә ут куючылар дисәк, һәр бит техника да үзгәрә. Бәлки шул күзлектән дә чыгып әйткәндер. Аннан соң инде Илдар абый кебек остазлар булган вакытта мин монда бер нинди дә начарлыкта зыян да күрмим, киресенчә файда гына. Юк, мәсәлән, менә Кешнер Вадим Валентинович дигән олпат безнең бар укытучыбыз, педагог, ул актер, Качалов театрында уйный. Менә ул аңгар ничә яшь? 100-гә җитәдер инде. Юк. Хәзер инде укытмый ул кызган сәламәтлек буенча. 43 елында укыттым диде инде. Алар әлбәттә шактый. Юнан Ильинична белән бергә алар Карева белән бик күп курслар чыгардылар һәм нәтиҗәле курслар чыгардылар. Аларның укучылары кемнәр генә түгел. Нинди генә дәрәҗәләргә театрлар канәгатьме соң сезнең укучылардан? Һәр хәлдә театр училищесын тәмамладым да артист булдым түгел. Ул бит уку мәсьәләсе дәвам итә театрда да. Театрда инде анда төгәл практика ала артист кеше. Шуңа күрә бу профессиягә гомер бакыйбыз, яңа олыгайган вакытта да яңа ачышлар ясыйбыз. Һәм без, миңа калса, классик белем бирелә. Менә классик белем дигәннән мин журналистика факультетында укыдым име, һәм укыганнан соң телевидениегә практикага килгәннән соң миңа әйттеләр: "Бу син анда укыганыңны оныт. Без монда башка кагыйдәләр белән буенча эшлибез", диделәр. Сездә дә андый бер юкмы ул? Фундамент бер инде ул.
bütün йортларның да фундаменты бер була. Ул Станиславский мәсәлән актерлык сталына килгәндә, ничек кенә бөтерсәләр дә, кайда гына очсалар да, нинди генә спектакльләр куйсалар да, барбер фундамент калачак. Казып чыгарачаклар яңадан барбер җиргә күмеп куйсалар да, эзләп табачаклар шушы фундаментка һәм 1000 елдан соң да шуңа кире әйләнеп кайтачаклар. Бу дәрес, бу үзгәрә торган әйбер түгел. Әлбәттә, аның юнәлешләре күп. Аннан соң актерлык сталына дип әйтгәндә, актерлык сталына килгәндә аңа бит өйрәтеп булмый. Беләсезме шуны? Аны аңлатырга мөмкин. Ничек актерлык сталына өйрәтәсең, ул бит кешенең күңеле, җаны белән эшләргә кирәк. Мәсәлән, мин бит инде кешенең җанын тартып чыгарып, аны ничектер ясап, менә син хәзер артист дип әйтә алмыйм. Мин аңа юнәлеш бирә алам, аңлатырга мөмкинмен. Бу әйбер ничек эшләгәнен, бу тумблерны кушсаң нәрсә килеп чыгачакмын, син ничек эшләячәк. Аннан инде мин, әгәр дә аның теләге булмаса, җаны эшләмәсә, талант дигән әйбер дә бар бит әле. Сәләт дигән әйбер дә бар. Шуларсыз да булмый. Әлбәттә, безгә әйтәләр, сәләт ул 5% кына, 95% аның эш дип. Менә Риза әйтте, мин 4 ел буе укыдым да, хәзер ничә еллар буе инде хәзер хезмәт алай гына түгел. Мин Риза апаны әле әйтер идем, ул гомер буе актер булырга өйрәнгән. Чөнки актерның аның төп өлеше күзәтергә, өйрәнергә һәм үсәргә. Менә бу 1000 елдан соң да казып чыгарачаклар фундаменты шул булачак дигән фикергә ияреп китәсе килә. 100 ел вакыт узды. Бу бит инде бер гасыр вакыт, ниндидер инде саллы фундамент, саллы нигез турында сөйләшә алабыз. Замана алга бара. Театрларның төрлесе бар. Бүгенге көндә төрле алымнар белән күрсәтәләр. Хәтта Казанда да күренә башлады. Менә ул Анна Каренина куйдылар. Ул нәрсә дип атала? Иммерсив спектакль дип атала. Үзгәрә бит инде барыбер дә. Форматлары, формалары үзгәрә. Аның исеме үзгәрә. Аның исеме. Эченә кирип карасаң, ул шул. Минем сорау башка да. Без Казан театр училищесы дип әйтәбез икән. Менә моннан 100 ел элек ничек итеп татарлар Оренбургка, Башкортстан якларына, Әстерхан якларына шушы театр сәнгатен таратканнар, бүгенге көндә дә театр училищесы аша без менә шундый кадрларны әзерлибез дип әйтә алабызмы? Һәм Казан театр мәктәбе бар дип әйтә алабызмы, яки татарская театральная школа дигән төшенчәне кертә алабызмы без менә шушы вакытта? Бу төшенчә сезнең әйтүегездә үк билгеле күренеп тора. Чөнки телебезнең ahangı saklanan, zavığı saklanan rəvişdə şul vaqtda his-duyğu negizində turmuşun bizning psixologik maktab deymiz bitində. Mana şul turmuşun his-duyğu maktabında tərbiyələnən oxucularını biz çıxarıb gəlibез ikən, demək bizning Tatar teatr maktabi degan söz turmuşda реаль тормышта бар. Демәк, без хисле театр булдыручылар. Иң беренче чиратта ул хис. Жан. Теге Урта Азия, Кавказ халыклары белән чагыштырып булмый, безләр бераз әзрәк басынкырак. Шуңа күрә, менә без сезнең теге башка Урта Азия һәм фәлән төбәкләргә әзерли алабызмы дигән әйбер ихтияҗ булса, без Марста яшәүчеләргә дә татар телендә әзерләп бирә алабыз. Безнең дип әйтик, бөтен педагоглар мөмкинлекләр бар. Ихтияҗны без булдырырга тиеш, безгә килергә кирәк булсын өчен. Әстерханнан бүгенге көндә менә театр, анда гөрләп торган театр булган заманда, гасыр башында бит. Үзбәкстанда бөтен театр ясап биргән үзбәкләргә, безнең Азәрбайҗанга, безнең татарлар театр ясап биргән, бөтен төрки дөньяга дип әйтик. Театр училищесы булсын өчендә, театрлар булсын өчендә, иң беренче рәттә тамашачылар кирәк. Башта шуңа күрә татар тамашачылар кирәк, татарча сөйләшә белә торган тамашачылар кирәк. Аңлый белә торган кешеләр кирәк. Әгәр дә алар булмасалар, татарча сөйләшә, аңлый белә торган, мәдәниятне ярата торган, татар халкын белә торган, алар булмаса, театр калмыйчак, беренче рәттә театр бетү белән театр училищесы бетәчәк. Чөнки кирәк булмыйчак. Аның ул бик туры юл. Монда менә 100 еллык тарихы дип гафу ит, Альберт. Безнең театр училищесы зурлап сөйлибез 100 ел зур, әлбәттә. Безнең тарихи бинада урнашкан театрыбыз Гоголь 2 урамында бит, анасын профсоюз урамында бар. Узак еллар профсоюз урамында безнең инде түбәдән су агып утырды. Аннан соң залыбыз менә шул матур залда бүген көндә дә ничектер җылылыкны һаман биреп бетерә алмыйлар, ник дигәндә җылны бетә алмый теге. Температура калын диварлар. Менә бу әйбердә әлбәттә театр училищесы менә шундый материал яктан дип әйтик инде
ул мохтаҗ ярдәмгә. Төрле сәбәпләр аркасында ярдәм итеп киләләр, гафу. Түбәне ремонтладылар. Кышлар театрында һәм безнең хәзер төп бинабызга ремонтка президентыбыз акча бүлеп бирде. Марат Гатуфович анда беренче башлап җирде инде. Буларны әлбәттә әйтеп узарга кирәк, һәм 100 еллык тарихы булган шундый данлы училищега моның кадәр генә ярдәм булырга тиештер иде. Бер гасырлык вакыт аралыгында. Алайда Артем минем кагазьләргә язылган сүзләрне күреп булса кирәк, иң беренче чиратта тамашачылар кирәк дип әйтте. Шуңа күрә бу урында тапшыруыбызны йомгаклап, минем барлык әти-әниләргә мөрәҗәгать итеп татар телен аңлаган һәм кадерен белгән тамашачылар санын арттырыйк дип кенә әйтәсе килер. Театр училищесы 100 ел ничек яшәгән, моннан соң да 100 елында, 200 елында яшәячәк, Алла бирсә. 100 еллык тарихы булган уку йортына иҗади уңышлар, өметле яшьләр һәм бурычларны тормышка ашырыр өчен мөмкинлекләр булсын иде дигән теләктә. Бүгенгә сау булашабыз, таяныр нокта һәр вакыт бар. Шуны онытмагыз.